Сахар радио тогорон на телевидении тершит бы агасыл үлелевтим тухары бу иккетинчо төтхиллакка саңа күн бийлиге ытачы бытна таксып пунолу систиңни хандыбын тоди такка син бала чекем он иген хыл булу онтан такса булу он биду он хыл агасы пирге телевиниега ытачы бытна такса кайдыбытым радиога диктернен үлелер тамди үлеген миген бу саңа күнге ытачы бытнан Энергетикар холос ден астымытым долгый бутум юр битим онна бачанга дерек кен туттавын бача үчүгэй хасы даңга бастыкы бийлини ыпыптан онна саңа күнү бийли аяр коллективин көрөчүлөрүн бу 15 сыллах бертэхай датанан итидик истиндик эгэ деливин өсө да ситилак болуң жоллох болуң Бо саңа күнгә үләдирем үләли хиҗбутым мехәтә үдәгә әлбәгә бер битә тус пәйвәт даганы әлбәк тәргәлле билинин әлбәтә үтөкән җаны кытта билеһиннәр битә тус бәйвәр унна аяр үләбәр үдәгә әлбәк ситихине бу һаңа күнтән ылбытым самсан ылбытым дигән тәпим магары бу оттан бу һаңа күнтән ылбыт юри яхпенә неме билеген бу тапталлар гараҗы бар тәтим сахараҗы тигәре ме хасер даңгы Әрдәйттер бейріге ме, аңырын әрі әвләлі ханның хүджабын. Күндіті ханның бейрі дәләқтір бін, редакция үліхеттірін, саңа күннәрі онны білін тұрар бейгі күнді күрәтчілер бітін. Бұ саңа күн бейрі 15 сылла құрғыдды құ білуінен бұқа барығытын тұз бәм ақпытын істіңдіге ғарделейбін. Онан яха бөрөгөйдө билүү күтүнөн күн аксын маннык жаны хергени хергахсыта саңага ырдыкка ыраска угуя ыңыра үлели хамны хыжаргытыр саңа күн өссө даганы сайда турарыгар багарабын